Бисмилләһ, әлхәмдүлилләһ, салату вассаламу аля расулилләһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Ахирәт дәресләре, җәннәт, җәһәннәм. Мин инде бүген әллә күбрәк оҗмахка тартканмы? Оҗмах темасына әзерләндем. Безнең Узганында да җомах булып чыкты бугаймы? Ярар, берәр вакыт шулай. Җәһәннәмгә ике дәрес бирербез иншалла. Э, җәннәт мәсьәләсенә килгәндә, без сезнең белән инде э, ахыр тема булды. Җәннәтнең мәңге булуы һәм кайбер э, әйтик фирка, аны фирка дип әйтсәк тә була инде, мугтазиләләр анда, җәһмиләр, алар җәннәт тә җәһәннәм дә бетә дип аңлатырга тырышсалар да, үзләренең дәлилләрен китерсәләр дә, ләкин әһле сөннә вәл җәмәга э, җәннәт тә җәһәннәм дә мәңге дип әйтте. Шулай бит инде. Җәннәтнең мәңгелеге белән җәһәннәмнең мәңгелегендә аерма бер генә. Икесе дә мәңге, ләкин җәннәт әһелләре җәннәткә кергәч бүтән чыкмыйлар инде. Ә җәһәннәм әһелләре алар арасында әгәр дә инде ул иман белән кергән икән, гөнаһлары өчен яна икән, беләбез, ул анда мәңге калмый. Ул аннары соң э, җәннәткә күчереләчәк дидек. Аларны хәтта җәннәт әһелләре кем дип әйтәчәкләр әле? Җәһәннәмиләр дип әйтәчәкләр инде. Ягъни җәһәннәмнән килгәннәр инде. Э, без күчәбез э, китапның алдагы бүлегенә, ул да булса җәннәтне, җәннәтнең сыйфатлары. Җәннәтне сурәтләү, тасвирлау. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә бик күп аятларда һәм сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бик күп хәдисләрендә безгә җәннәтнең матурлыгын, җәннәтнең никадәр зур нигъмәт икәнлеген сурәтли торган бик күп мисаллар, бик күп хәбәрләр китерәләр. Һәм бу ни өчен? Э, бәлки кемдер әйтер, Аллаһка, аның җәннәтенә иман китергән кешегә инде җәннәт булу җитә дип тә, ләкин э, бер караганда бит инде без Аллаһка иман китердек, Аллаһ э, разый булган хәерле эшләр эшләргә тиеш, Аллаһның ачуына, газабына илтә торган хәерсез эшләрдән без сакланырга тиеш. Шулай бит, кемдер шулай әйтергә мөмкин. Ләкин юк, адәм баласының табигате зәгыйфь. Адәм баласының табигате зәгыйфь, шуңа күрә адәм баласына гел аңлатып торырга кирәк. Адәм баласына гел исенә төшереп торырга кирәк. Һәм адәм баласын нәрсә кызыктырып торырга кирәк. Һәм куркытып торырга кирәк. Җәһәннәм бар, анда газап дип әйтү генә җитсә, Аллаһы Тәгалә күпме аятләрдә кат-кат кабатлап, җәһәннәмнең газабы каты, җәһәннәмнең газабы рәнҗеткүче, Җәһәннәмнең газабы мәңге, җәһәннәмдә шундый утлар бар, анда утлы чаяннар бар, утлы чокырлар бар, дип безгә тәфсилләп, тәфсилләп, җентекләп аңлатып, исебезгә төшереп тормас иде. Әгәр дә ул кирәк булмаса, ул безнең табигатебезгә кирәк. Һәм менә шушы э, куркытуны искә төшереп торгач, даими рәвештә адәм баласының күңеле яңара. Яңара, аның хисләре яңара. Һәм э, нәкъ шулай җәннәттәген. Нәкъ шулай җәннәт мәсьәләсенә килгәндә дә безгә бер мәртәбә э, намазга килгәч тә җәннәт бар, борчылма, яхшылык кылсаң, анда сине җәннәт көтә дип әйтү генә җитсә, күпме аятлар җәннәткә багышланган булмас иде. Күпме хәдисләр җәннәтнең хәтта аның туфрагы нинди, Җәннәтнең агачларының аның кәүсәсе нинди, аның сабаклары нинди, аның яфраклары нинди, э, җәннәт йортларының э, кирпече нинди, э, ул нинди сурәттә, нинди рәвештә, шуларны җентекләп сөекле пәйгамбәребез сахабәләренә һәм өммәтенә аңлатып утырмас иде, әгәр кирәк булмаса. Димәк, ул безгә нәрсә? Ул безгә кирәк. Без шуларны, шулар турында хыялланып, шуларны күз алдына китереп, безнең, э, кем әйтмешли, э, мәрткә киткән күңелләр нишли? Э, аңына килә. Аңына килә. Сүрелеп, сүрелеп, сүнеп барган корым нишли? Ул яңадан ялкынланып, янып китә. Йөрәкләр янып китә. Хәтта шул әйтик, Рамазан ае белән бәйле. Сөекле пәйгамбәребез бит җәһәннәм турында әйтә, ураза ничек безне җәһәннәмнән коткара, ничек итеп ураза безне җәннәтле итә, ничек итеп уразаның һәрбер көнендә җәннәт яңара, бизәнә, көн саен җәннәт бизәнә. Менә ничек яраткан ире кайтуга итагатьле хатын бизәнеп тора, ясанып тора, табыны белән, ризыгы белән, киеме, төс-кыяфәте белән җәннәт тизрәк-тизрәк бизәнә. Ни өчен? Менә-менә аңа иман ияләре кайта дип. Менә шуңа күрә җәннәтнең эше шул бит. Иман әһелләрен кабул итү, кунак итү үзендә, шулай бит инде. Менә шуңа күрә, мәсәлән, уразада авызлар кипкәндә, уразада, мәсәлән, бигрәк тә җәйге уразада, җәйге челләдә 17-18 сәгать ризыксыз, сусыз хәлсезләнеп барганда шул җәннәтләрне искә төшерсәң, нәрсә? Авыр сынау җиңеләеп китә. Җиңеләеп китә. Ни өчен? Чөнки урысча әйткәндә, есть куда стремиться. Шулай бит инде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Берегезнең дә кылган изгелеге җәннәт бәясенә тормый диде. Шуннан соң аптырадылар. Ничек инде, я Расулалла? Хәтта синеке дә мени? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи күпме гыйбадәт кылды. Башын күтәрми сәҗдәләрдә иде. Зикер, тәсбихта булды, өммәтне күтәрде. Шулай бит инде, җәмгыятьне күтәрде, ислам җәмгыяте төзеде. Ләкин күпме генә изгелек булса да, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, минеке дә җәннәтлек түгел диде. Ни өчен? Чөнки җәннәтнең бәясе күпкә кыйммәтрәк. Ул акчага, ул безнең акчага түгел, безнең кылган гамәлебезгә сатылса, бер кеше дә җәннәткә керә алмас иде. Шуңа күрә җәннәткә кеше керә, Аллаһның ризалыгын алып, Аллаһ аңа бүләк итә. Мәсәлән, кибеттә шундый, әйтик, бер, әйтик, алтын сатыла яки бриллиант сатыла. Бер кемнең дә акчасы җитми аңа. Ләкин шушы бриллиант хуҗасының теләге бар, аны кемгәдер бирү. Һәм әйтә, менә шундый-шундый яхшылыклар кылсагыз, Мин сездән риза булырмын да, мин сезгә шуны бүләк итәм, ди. Менә ә болай акчага сатып алырга беркемнең дә хәленнән килми. Менә шуның кебек җәннәтнең бәясе бик кыйммәт. Кыйммәт һәм аны хәтта безгә килгән аятлар да, хәтта сөекле пәйгамбәребезнең хәдисләре дә җәннәтне тасвирлап бетерә алмый. Чөнки җәннәт ул тагын да зуррак, тагын да хәерлерәк. Әлбәттә, шуңа күрә җәннәтнең нигъмәтләрен, җәннәтнең рәхәтләрен аны сөйләп бетерү, аны аңлату, аны тасвирлау түгел, аны күз алдына да китереп булмый. Булмый аны. Аны белеп тә бетерә алмыйбыз, күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Чөнки адәм баласының хәтта хыялы, менә бу күз аллау, воображение дип әйтәбез, неме русча, ул бит чикле. Чикле. Һәм ул нәрсә генә әйтсәң дә, ул дөньяви тәҗрибәсеннән чыгып, дөньяви нигъмәтләрдән чыгып, ул күз аллый. Шулаймы? Мәсәлән, агач дигәч, безнең күз алдыбызга тагын нәрсә килсен инде? Дөньядагы агачлар килә. Елга дигәч, безнең күз алдыбызга нәрсә килсен? Дөньядагы елгалар килә. Йорт дигәч, безнең күз алдыбызга нинди йортлар килсен? Кемнеңдер авылындагы дүрт почмаклы өе килергә мөмкин, кемнеңдер коттедж килә, кемнеңдер двухскатный килә, четырехскатный килә, ләкин җәннәттә алар бөтенесе башка була. Шуңа күрә җәннәттә дөн, ә, ни, җәннәттә дөнья белән чагыштырырлык бер әйбер дә юк. Юк. Шуңа күрә без аны дөньяда нәрсә белән генә чагыштырсак та, мәсәлән, алтын, җәннәттә алтын күп. Ләкин ничек соң ул алтын? Без бит бу дөньядагы алтынны алабыз. Ләкин җәннәтнең алтыны андый түгел. Шуңа күрә бу дөньяда җәннәт белән чагыштырырлык, мисал күрсәтерлек бер әйбер дә юк. Мисал итеп күрсәтерлек. Юк. Һәм кешеләр бу дөньяда әллә нинди нигъмәтләрдә, сый-хөрмәтләрдә, рәхәт һәм ләззәтләрдә чумып яшәсәләр дә, ул җәннәт белән чагыштыра торган түгел. Дөньяда да нигъмәт күп. Мәсәлән, кеше тәмләп ашый да, күңеле күтәрелә. Шулай бит инде. Мәсәлән, йомшак ятаклары була кешенең. Ниндидер анда җәйге челләдә су коенып рәхәтлек алырга мөмкин. Башка төрле бик күп, бик күп күзләр шатлана торган бакчалар, океан буйлары, таулар. Әллә нинди матурлыклар бар, ләкин дөньяда җәннәтнең матурлыгын, җәннәтнең рәхәтен чагыштырып карар өчен дөньяда мисал юк. Юк. Шуңа күрә былай караганда җәннәтнең э, аның мисалы юк. Урысча әйткәндә, җәннәт ул бесподобен була инде. Шулай бит? Һәм э, Ибн Мәҗә э, китабында килә, ул инде аны сахих хәдис дип әйтсә дә, кайбер хәдис галимнәре бу сүзләрне хәдис дип әйтергә ашыкмыйлар. Ашыкмыйлар, чөнки аның, әйтик, башка яктан хәдис галимнәре бу хәдисне сахих яки хасан дип әйтмиләр. Шуңа күрә бу китапның авторы да аны китергән, җәннәтнең матурлыгын күрсәтү өчен, ләкин ул хәдис дип әйтмим дигән. Анда инде нәрсә дип әйтелгән? Җәннәт ул балкып торучы бер нур ди. Ул балкып торучы бер яктылык ди. Аның үләннәре селкенеп тора ди. Аның үләннәре селкенеп тора ди. Аның зиннәтле сарайлары, сарай дворец инде, шулаймы? Нинди э, безнең гади авыл телендә әрәм иткәннәр бит инде ул сүзне. Сарай дигәч, абзар бит инде ул. Әйе, нинди сарай бу диләр, име? Что за сарай диләр? Сарай ул бит ул дворец дигән сүз. Патша сарае диләр. Шулаймы? Алтын, көмеш сарайлар дигән. Менә шуңа күрә аның сарайлары дип әйтәбез, дөрес мәгънәдә инде, име? Дворецлары. Аның ул күтәрелеп тора ди өскә. Аның ди инешләре йөгереп тора. Сулары йөгереп тора ди, йөгергән кебек агып тора ди. Аның җитлеккән, җитлеккән җимешләре ди, инде менә синең авызыңа төшеп тора. Чөнки җәннәтнең бит аның җимеше, беренчедән, э, неспелый юк анда. Менә хәзер кибеттән аласың, манго, авызларың бөрешеп бетә, каты бер тәме юк, андай бер юк. Һәм дөньяда җимешне үренеп алырга кирәк. Шулаймы? Ул өстә, ә җәннәтнеке аска төшеп тора. Шулай бит, аның матур шушы җитлеккән тәмле җимешләре. Әйе. Шулай ук инде җәннәтнең менә бу киемнәре булсынмы, җәннәттәге яшәү шартлары булсынмы, алар бит инде берсен дә күз алдына китереп бетерәслек, бетерерлек түгел. Хәтта бер вакыт сөекле пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям сорадылар, җәннәттә нинди өйләрдә яшәрбез дип. Нинди өйләрдә яшәрбез дип. Менә шунысы кызык. Карагыз, өй дигән әйбер Нигъмәт инде, димме? И нигъмәт бит инде ул. Квартир буламы ул, дом буламы, йорт буламы? Хәтта җәннәттә дә өй була. Менә бер караганда, җәннәттә нәрсәгә кирәк өй? Җәннәттә салкынмы? Юк. Җәннәттә эссеме? Юк. Җәннәттә Казан тирәли тезелеп баскан өйләр кебек 5 сотый җирме? Ә? Или 3 сотый җирме? Болай иттереп карасаң, күршең күренә. Юк, анда синең агачыңның күләгәсе нәрсә дип әйтелгән? 500 еллык юл дип әйтелгән, 100 еллык юл дип әйтелгән. Ягъни синең агачыңның күләгәсе, ягъни бу синең агачыңның озынлыгын күрсәтә торган туба агачлары. Шуңа күрә анда синең владениеләр күп. Бер караганда нәрсә? Э, агач астына гамак сузып, шунда гына да яшәргә була. Юк, менә җәннәтнең дә өе бар. Дөньяда өйсез булмый. Ни өчен? Чөнки сиңа каядыр кайтырга кирәк, ышыкланырга кирәк, белмим, юынырга кирәк, ял итәргә кирәк, гаиләң белән җыелырга кирәк. Дөньяда да өй кирәк. Ләкин карагыз, җәннәттә дә өйсез булмый икән. Әмма җәннәттә өйнең аның шулай ук кешегә бер рәхәтлек, бер ләззәт бирә торган нигъмәт була. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Җәннәтнең йортлары ди Бер кирпече көмештән булса, икенчесе алтыннан булыр, ди. Кирпеч шулай ук, ул одинарныймы, полуторныймы, безнең дөньядагы кебек кызыл кирпечме? Юк. Аның исеме генә шул. Ул бөтенләй башка төрле булачак. Шуңа күрә өйдә, өйләр, безнең тема булачак, җәннәтнең өйләре булырга тиеш. Отдельный тема ул, аерым. Шуңа күрә э, җәннәтнең бер кирпече, бер ташы дип әйтик инде, булса көмештән, икенчесе булыр алтыннан ди. Икенчесе булыр алтына. Бу сүз бара җәннәт көмеше һәм җәннәт алтыны турында. Шулай бит? Аның э, менә шушы стенадагы растворы, кирпечләрне бер-берсенә беркетә торган менә шушы растворлар, алар булыр нәрсә ди? Алар булыр мисктан ди. Миск, хушбуй. Хушбуй, ягъни хуш исле, кешегә ләззәт китерә торган э, хуш исле шушы э, хушбуйдан булыр ди. Ва хасбауха аль-лу'лу вал-якут ди. Аяк астында ди. Менә без бит инде җәябез, таш җәйгәннәр инде электән, шулай бит. Хәзер инде нәрсә әле анда тротуар җәяләр, асфальт кирәкми диләр, хәзер брусчатка, кемдер булыжник, кемдер мрамор җәя, кемдә күпме акча инде, шулай бит. Кемдер щебенка җәеп куя инде. Менә шушы щебенка ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, аның аяк астындагы ташы ди, ул булыр ди, энҗеләр энҗе һәм якутлардан ди. Энҗе һәм якут ди. Ләкин энҗе, жемчуг, ул ул бары бу дөньядагы кебек булмый. Ул икенче төрле була, җәннәтнеке. Һәм якут та ул дагын нәрсә икенче төрле булачак. Э, якут бит инде яхын димме? Әйе. Ул менә ягъни э, кыйммәтле ташлардан булачак. Ва турбатуха аз-за'фран ди, аз-за'фаран аның ди туфрагы, җәннәтнең туфрагы булыр ди, загфран, шафран дип килә инде. Ләкин ул икенче төрле булачак, ул җәннәтнеке булачак. Ва ман дахалаха ян'ам ди. Кем шушы өйгә керсә ди, ул мәңгелек нәрсә? Кем шушы өйгә керде, җәннәткә керде, ул мәңгелек нигъмәттә була. Вала вала ябаз һәм э, бер кашан да бер кашан да ул ягъни мохтаҗлык күрмәячәк. Менә аңа бер әйбер дә кирәкмәячәк анда. Кирәкмәячәк. Без бит э, китердек бит нине, хадис. Шаһитләр гарыш тирәли тезелгән люстраларга, фонарьларга килеп кунырлар ди. Аларның җаннары яшел кошларда, исегездәме хадис? Һәм Аллаһ сорый, тагын берәр нәрсә биримме ди сезгә ди. Ә болар әйтә алмыйлар. Шуннан соң Аллаһ тагын сорый. Тагын берәр нәрсә биримме сезгә? Өченче тапкыр сораганнан соң аңлыйлар инде, бары нәрсә дә сорарга кирәк булачак. Шуңа күрә кире дөньяга кайтып, яңадан шаһит китүне сорыйлар. Шулай бит? Менә шуңа күрә җәннәттә анда бетте. Синең кердең икән, синең анда башыңа да килмәячәк, тагын нәрсә кирәк сиңа? Чөнки бөтен нигъмәт була, бер кашан да мохтаҗ булмас та. Эх, менә шунысы тагын булса шәп булыр ие. Эх, менә бу җитмәде бит дип андый нәрсә булмый. Ва яхлут ла ямут ди. Анда кергән мәңге калыр, бер кашан да үлмәс ди. Үлмәс ди. Менә дөньядагы дөньядагы тормышның бик зур проблемасы нәрсә? Үлем. Менә теге әйбәт кенә яшәп киткән идек, Нәрсә? Үлде дә китте. Качан, ничәнче елны әле кыямәт көне була дип сөйләнгәннәр ие? 13-тәме? 2013-тәме? Ну, ну чираттагы мәртәбә иде. Шуннан бер ханымга кергәч, ул инде шулай э, бик эшчән, тырыш ханым инде, акчасын да эшли белә. Эй, хәзрәт, дөнья бетерми икәнсең инде, ди. Бик каты борчыла инде, әйтәм, нигә шулкадәр борчыласың? Эй, ди, күпме тырышып өйләрне генә салып бетергән идем, ди. Мунчаларны гына эшләп бетергән идем, неужели үләсе булыр инде, ди. Шуңа күрә нәрсә? Әйтәм, югалтыр әйберең күп булгач шулай инде ул. Ни. Шуңа күрә э, дөньяда бик күп кеше менә-менә Нигъмәткә ирештем дигәч тә нәрсә? Э, үлә дә китә. Китә дә бара. Яки анда, мәсәлән, э, гомер буе эшләде, тырышты, нәрсәдер төзеде, э, балаларын аякка бастырды. Булды. Алланың рәхмәте, балалар үз тормышы белән, бөтен нәрсәләре килгән. Моңа хәр иртән торып эшкә барасы юк. Булды, эш бетте, пенсиядә. Булганы җитә, рәхмәт, ләкин юк. Бетте саулык. Шулаймы? Бетте тормышның рәхәте, бетте йокы э, һәм үлеп тә китте. Менә дөнья ул шундый. Дөньяда таянырлык бер әйбер дә юк. Юк дөньяда таяныч. Ә кем җәннәткә керде, яхлют. Ул анда мәңге калыр ди. Ла ямут, бер кашан да үлмәс ди. Ла табла фиябухум ди. Киемнәре тузмас ди. Кием тузмый җәннәттә. Ана тузганчы кимисең дә, ул алышынып тора гел. Безнең аерым тема җәннәт киемнәре булачак. Вала яфна шабабухум ди, яшьлекләре китмәс ди. Менә дөньялыкта яшь чагында тырышты, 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 саулыгын бетерде, гомерен сарыф итте, э, ир кеше хатынын күрмәде, хатыны ирен күрмәде, баласын күрмәде. Менә-менә вакыт җитте, дөньяның рәхәте китте. Саулык юк, сәламәтлек юк, шулаймы? Аяк тыңламый, Теге төш бәргән, бу төш бәргән, дөнья шундый инде. Ә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Җәннәткә кергән ла яфна шабабухум ди. Аларның яшьлекләре бер кашан да китмәс ди. Ягъни бөтенесе яшь, бер яшьтә булачак һәм яшьлек китмәячәк. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва иза раайта сәмма раайта наиман ва мулкан кабира ди. Җәннәткә караганнан соң ди, син анда күрерсең, Син анда күресең бик күп нигъмәт ди һәм бик зур мөлкәт ди. Бик зур мөлкәт ди. Мөлкәт, нигъмәт кенә дә дими, мөлкәт ди. Ягъни мөлкәт бит инде ул власть дип әйтикме, то, чем ты будешь владеть. Әйе, синең царствие дип әйтим инде. Инсан сүрәсе, кеше сүрәсе 20 аят. Һәм чыннан да Аллаһы Тәгалә җәннәттә яшереп куйган, яшереп куйган. Ул аны безгә күрсәтми. Шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә безгә яшереп куйган шундый нигъмәтләр, ул нигъмәтләрне башка сыйдырып, күз алдына китереп, төшләрдә күреп берничек тә булмый. Булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Сәҗдә сүрәсе, менә бу бик хикмәтле аят, Сәҗдә сүрәсенең 17 аятында нәрсә ди? Фәлә тәгъләму нәфсун Мә ухфия ләһум мин куррати а'юнин җәзаән бима кану ягъмәлун ди. Кылган изге эшләре өчен Аллаһы Тәгалә аларга нинди зур сөенечләр әзерләп, яшереп куйганын ди, бер генә бер җан иясе дә белә дә, аңлый да, күрә дә алмый ди. Ягъни кылган изге эшләребез өчен. Булсынмы ул безнең укыган намазларыбыз, булсынмы ул безнең тоткан уразаларыбыз, булсынмы ул безнең биргән зәкәт, садакаларыбыз, зикер вә тәсбихларыбыз. Менә күбесенең без китапларда, хәдисләрдә, аятларда күрәбез савапларын. Шулаймы? Намаз укысаң шундый савап. Күрәбезме? Ураза тотсаң шундый савап. Ләкин, ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Берегез дә белми. Бөтен әзерләнеп куелган әйберне ди. Бөтен белми ди. Бер генә бер җан иясе дә, пәйгамбәрләр дә белмәде. Бөтен әзерләп куйган әйберне. Шуңа күрә сезнең кылган эшләрегез өчен мин сезгә нинди күзләрегезне, күңелләрегезне сөендерә торган нинди нигъмәтләр яшереп куйганны ди, Берегез дә белә дә, күрә дә алмыйсыз, ди. Аны шунда баргач кына күрәсең. Шунда баргач кына күрәсең. Сәҗдә сүрәсе 17 аят. Һәм Абу Хурайра радияллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер вакыт сахабәләргә Аллаһы Тәгаләнең сүзләрен ирештерде. Бу хадис кудси була инде, шулаймы? Аллаһ Тәгалә әйтте дип пәйгамбәребез сөйләгән икән, ул аят Коръәндә юк икән, сүрәдә аяттә, димәк бу хадис кудси. Кал Аллаһ ди, Аллаһ Тәгалә әйтте ди. А'датту ли ибадия салихин ди. Изге бәндәләрем өчен әзерләп куйдым ди. Кайда? Җәннәттә, шулаймы? Ма ла айнун раат ди. Күз күрмәгән нәрсәләрне ди. Бер генә бер күзнең дә күргәне юк аны. Иң беренче син күрәчәксең аны. Сиңа кадәр беркем дә күрмәгән аны. Бер кемнең күзе күрмәгән ди. Вәлә узунун самиат ди. Бер колак ишетмәгән нәрсәләр әзерләп куйдым ди. Приготовил для своих праведных рабов ты то, что ни один глаз не видел ди. Ни один слух не слышал ди. Вәлә хатара аля кальби бәшәрин ди. Һәм бер генә бер кешенең дә җаны, уе, фикере уйлый алган, фикеренә, уена килгән килмәгән нәрсәләр әзерләп куйдым ди. Фәкърау ин ши'тум. Әгәр теләсәгез, укыгыз ди. Һәм пәйгамбәребез шушы аятны укыды. Сәҗдә сүрәсе ничәнче аят әле? 17. Бер генә бер җан иясе дә белми, кылган изгелекләре өчен Аллаһ нинди күңелне сөендерә торган нәрсәләрне яшереп куйганын ди. Бер генә бер җан иясе дә белми ди. Менә бу сахих хәдистә килә. Имам Бухарида килә бу. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте менә ул җәннәттә нәрсә әзерләнгән, аны белеп тә, аңлап та бетереп булмый. Шуңа күрә хәтта бер шуларның бер риваятендә нәрсә дип килә? Аллаһ сезгә нәрсә күрсәтсә, нәрсә әйтсә, шуны калдырыгыз ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтте бит, берегезнең дә күргәне юк, берегезнең дә ишеткәне юк аны ди, башыгызга да килгәне юк ди. Шуңа күрә аны күзаллап, башка сыйдырып бетерә торган әйбер түгел ул. Әйбер түгел. Һәм бу берничә риваятьтә килә инде. Мәсәлән, шуның берсе Имам Муслим Сахал ибн Сa'д ас-Сагиди дигән сахабадан китерә. Мин ди бер вакыт пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның дәресендә булдым ди, һәм ул анда җәннәтне сурәтли иде ди. Ягъни җәннәт турында сөйли иде ди. Һәм шунда ул сүзенең ахырында әйтте ди. Җәннәттә ди бар шундый нигъмәтләр, ул нигъмәтләрне ди бер күзнең күргәне юк ди. Бер колакның ишеткәне юк ди ул нигъмәт турында ди. Һәм Бер генә бер кешенең дә җанына да кереп караганы юк, ди, ул әйберләрнең, ди. Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез укыды, ди, Сәҗдә сүрәсенең уналтынчы-унҗиденче аятләрен, ди. Алдагы аятны да укыды. Тәтәҗафа җунубухум анил мәдаҗигъ. Алар, ди, төннәрен үзләренең гәүдәләрен ятактан күтәрәләр, ди. Төнлә белән ни өчен тора кеше? Һа? Төнлә белән ни өчен тора кеше? Тәхәҗҗүд укырга. Төнге намазларны укырга. Яд'уна раббахум хауфан ва тамаа. Һәм торып ты алар нишлиләр? Раббыларына мөрәҗәгать итәләр, догалар белән ялваралар ди. Ялваралар ди. Э, ничек итеп? Куркып һәм өмет итеп ди. Ягъни кеше дога кылганда Курка, Аллаһның ачуыннан, газабыннан, җәһәннәмнән курка, Раббым, сакла мине, ди. Һәм өметләнә нәрсәгә? Аллаһның рәхмәтенә, Аллаһның бәрәкәтенә, Аллаһның ярдәменә, Аллаһның мәгъфиратенә, Аллаһның җәннәтенә. Шуңа күрә безнең күңелләрдә курку да бар, өмет тә бар. Шулай бит? Ва мимма разакнахум юнфикун. Һәм бу кешеләр ди, без аларга ризык кылган нәрсәдән өлеш чыгаралар ди, зәкәтләрен, садакаларын бирәләр ди. Һәм шуннан соң без сезнең белән укыган аятны инде, унҗиденче аятны укыды, бер генә бер җан иясе дә белми ди. Кылган изгелекләре өчен нинди шатлыклар, сөенечләр Аллаһ яшереп куйганын ди. Сәҗдә 16, 17. Менә шуңа күрә бу инде озын сүзнең кыскасы итеп әйткәндә, бу кыска итеп әйткәндә, җәннәтне күпме генә тасвирласаң да, аңлап, белеп, э, тем более кайбер күргәнем бар инде, дөнья күләм мәшһүр рәссамнар бар, художниклар бар, картиналар э, язучы дип әйтәбез инде, шулаймы? Ясаучы түгел. Әйе, менә алар каядыр җәннәтне ясамакчы булалар инде, э, җәһәннәмне бар бит инде анда 15-нче, 14-нче гасырларда э, алдарак тагын. Ләкин алар аларның ние Сәләте ничек кенә булса да, аларның каләме дә, аларның уе да, фикере дә җәннәтне дә, җәһәннәмне дә биреп бетерә алмый. Биреп бетерә алмый. Ул була торган әйбер түгел. Шуңа күрә җәннәтне ясарга ярамый, җәһәннәмне ясарга ярамый. Ул андый түгел. Алга таба. Әйдәгез, керәбез җәннәткә. Иң беренче җәннәтнең капкалары. Җәннәтнең капкалары. Э, җәннәтнең капкалары. Э, Аллаһ Тәгаләнең әмере белән җәннәт бакчасының капкалары булды. Һәм шул капкалар аша керәчәк җәннәткә иман ияләре һәм фәрештәләр. Чөнки әле җәннәттә нәрсә? Фәрештәләр дә булачак. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә Сад сүрәсенең 50 нче аятында нәрсә ди? Җәннәти аднин муфаттахатан лахумул абваб ди. Аларга ди Аллаһ әзерләде гаден җәннәтләрен, Сады Эдемы дип әйтелә инде ул, гаден җәннәтләрен. Аларның капкалары алар каршында ачык булыр ди. Капкалары ачык булыр дигән. Ягъни шушы ачык капкалардан керерләр ди. Сад сүрәсе 50 нче аят. Алга таба Ар-Рa'д сүрәсе, Рагд ул инде күк күкрәү, Гром. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәл мәлаикату ядхулуна алейхим мин кулли баб". Аларга ди, алар янына фәрештәләр керер ди, һәрбер ишектән ди. Фәрештәләр керерләр ди һәм нәрсә дип әйтерләр? Сәламун алейкум бима сабартум. Сабыр иткәнегез өчен сезгә сәлам булсын. Сәлам, ягъни мир вам, тынычлык сезгә. Монда булды, бетте, кайгыру юк, борчу юк. Тегендә булды ул бөтенесе. Кайгыру, сабыр итү, интегү, сызланулар, шулаймы? Шуңа күрә сабыр иткәнегез өчен булсын сезгә сәлам ди. Фәни'ма уқбаддар ди. Һәм карагыз ди, кайтасы урын никадәр матур икән ди. Кайтасы, ягъни төпләнеп каласы урын ди, никадәр матур икән ди. Шуңа күрә кемдер дөньяда вакытлыча булган дөньясын төзеп ахирәтен югалта. Шулаймы? Кеше хәзер көне төне тырыша. Иртә белән шәһәр уяна, кырмыскалык кебек кемдер каядыр бара, чаба, ашыга, монсы тегесен уза, тегесе бусын уза, монсы тегесен сүгә, монсына кычкырта. Шулаймы? Монсына килеп бәрелә, аны сүгә, мин соңга калам дип. Ләкин бөтенесе кая бара? Дөнья куырга. Бөтенебез дөньяны матурлыйбыз. Әлбәттә, дин әйтми, дөньяны матурлама дип. Ләкин бик күп кешеләр кызганыч, дөньяны матурлыйм дип, нәрсә? Ахирәттән мәхрүм кала. Ахирәт уйларга вакыт юк. Менә бүген үзебезнең татар халкына, гади халыкка ни дөньялары булса бер хәл әле. Шулай бит инде. Дөньялары да юк бит әле. Әйтсәң, әйдә намаз, әйдә ураза дисәң, кая минем мәчеткә вакытым юк, минем эшкә барасым бар, минем фәлән итәсем бар, минем тегән итәсем бар ди. Һаман дөньяны китереп куябыз. Хәтта күп кеше мәчеткә килсәм, дингә килсәм, дөньясыз калырмын ди. Ул бит инде курка, дөньям китәр дип. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирер, Аллаһ арттырып бирер дип әйтми. Шайтан котырта аны, шулай бит. Шуңа күрә күп кеше дөньяны төзим дип ахирәттән мәхрүм кала. Ә бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Дөнья ахирәтнең чәчүлеге диде. Бу дөньяда чәчәсең, ахирәттә җыясың. Шуңа күрә кайтасы урын никадәр матурдыр ди. Һәм Аллаһ Тәгалә мөминнәр безгә хәбәр итә, иман әһелләре төркем-төркем шушы җәннәткә килгәндә аның капкалары ачылачак һәм фәрештәләре нәрсә каршы алачак. Зумар, төркемнәр сүрәсе 73 аят. Хатта иза җа'уха ва футихат абвабуха ди. Алар ди җәннәткә килгәндә аның капкалары ачылыр ди. Ва кала лахум хазанатуха һәм җәннәтнең сакчылары булган фәрештәләр. Алар инде әлбәттә җәһәннәм сакчылары кебек булмаячак. Алар башка сурәттә, алар башка кыяфәттә булачак. Аларның тавышлары башка төрле булачак. Аларның сүзләре бөтенләй башка булачак. Ничек итеп үлем фәрештәсе килгәч, килә бит хәдистә Мусага күркәм рәвештә. Муса сорады бит, ә син башкаларга да шулай киләсеңме диде. Шулай бит инде, ягъни кәферләргә дә шулай киләсеңме диде. Юк диде, мин кәферләргә алай килмим диде. Ярар, күрсәт әле миңа, ничек киләсең дигәч, сиңа күрмәсәң хәерлерәк диде. Шуңа күрә җәннәт фәрештәләре алар бик матур булачак. Һәм алар каршы алачаклар, шу аларга бит инде Аллаһ биргән вазифа. Шулаймы? Каршы алырга. Менә, мәсәлән, каядыр бер оешмада кунакларны каршы алырга шакшы булган, ямьсез булган, үз-үзен карамый торган, жуынмый торган эшчене чыгармыйлар бит инде. Шулаймы? Әйе, мәсәлән, чыгарып куйсалар, ул майга батып беткән, анда чәчләре, сакаллары тузып беткән, анда авызында папирос, каядыр начальствоны каршы ала. Бу бит инде бөтен эшне бетерә, юкка чыгара. Шуның кебек Аллаһы Тәгаләнең җәннәтләрендә, әлбәттә, алар күркәм, матур кыяфәттә, матур сүзләр белән каршы алачаклар. Шуңа күрә нәрсә ди? Алар җәннәткә килеп җиткәндә, капкалары ачылыр ди һәм аның сакчылары нәрсә дип әйтер? Сәламун алейкум. Сәлам сезгә. Сәлам сезгә. Тынычлык, иминлек сезгә. Тыйбетум. Сез бит яхшылык кылдыгыз. Сез бит яхшы булдыгыз. Намазыгызны укыдыгыз, уразагызны тоттыгыз, әти-әни хакын үтәдегез, ир хатын хакын үтәдегез. Фадхулуха халидин. Һәм керегез монда мәңгелеккә. Керегез монда мәңгелеккә дип әйтәчәкләр. Зумара сүрәсе 73 аят. Шулай ук җәннәтнең капкалары турында килгәндә, без беләбез, аның капкалары берәү генә түгел, шулай бит инде. Әйтелә, җәннәтнең 8 капкасы бар дип. Ничәү? Һа? 8, шулай бит? Җәннәтнең әйтелә 8 капкасы бар дип, һәм шуларның Рамазан аенда ачылуы турында безгә хәбәр килә. Шулаймы? Рамазан аенда Абу Хурайра радияллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте ди, Рамазан ае җитсә, оҗмах капкалары ачылыр, тәмуг капкалары ябылыр ди. Оҗмах капкалары ачылыр, берсе дә ябылмас ди. Ягъни ни өчен ачыла ул? Ул бит безгә җәлеп итә. Шулаймы? Әйдәгез ди. Килегез миңа ди. Сезнең җәннәткә якыная торган вакытыгыз җитте ди. Ә җәһәннәм әйтә, юк ди, юк ди, барыгыз ди, җәннәткә дип, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, алар ябылып тора, берсе дә ачылмас ди. Һәм шуларның берсе нәрсә? Исеме ничек әле? Ар-Райян. Ар-Райян дип килә инде ул. Раян, бу кемнәр өчен әзерләнгән? Ураза тотучылар өчен. Аннан ул ишектән фәкать ураза тотучылар гына керәчәк, башкалар бу ишектән керә алмаячак. Имам Бухари, имам Муслим үзләренең хәдис җыентыкларында китерәләр. Хәдис, бу хәдисне безгә Сахл ибн Саад ас-Сагиди тапшырган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтте ди: Фил җәннәти thamaniyatu абваб. Җәннәтнең ди 8 ишеге бар ди. Фиһа бабун юсамма раян. Һәм ул ишекләрнең берсе ди, аның исеме Раян ди. Раян исемле ди, ла ядхулуху илля саимун. Ул ишектән ди, фәкать ураза тотучылар гына керер ди. Ягъни ураза тотучыдан башкалар ул ишектән кермәсләр ди. Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Шулай ук э, без хәдисләрдә күрәбез, җәннәтнең гамәл кешенең гамәленә күрә ишекләр булачак. Мәсәлән, кемдер дөньялыкта бик күп намазлар укыган. Монда инде фарыз белән генә чикләнмичә, нәрсә? Ул сөннәт намазларын укыган. Ул нәфил намазлары, булсынмы ул духа намазлары, булсынмы ул э, тәхәҗүд намазлары, булсынмы ул мәчет намазы, башка, ул бит инде беләбез, күп төрле анда мәсәлән, э, хусуф, кусуф э, вакытларында укылган намазлар. Ул менә шушыларны яратып, яратып күп укыган кешеләрнең аларны көтәчәк нинди ишек? Ә? Юк, Раян ураза тотучыларга. Намаз ишеге көтәчәк. Һәм җәннәткә килгәч, кем намаз күп укыган булса, аны каян чакыралар? Ә? Әйдә, кил монда, кил, синең ишегең бу дип әйтәчәкләр. Һәм ул намаз ишегеннән кереп китәчәк. Э, шулар, әгәр дә бер кеше гомер буе садака биргән, зәкәт биргән, яраткан Аллаһ аңа биргән, ул биргән, ул биргән, Аллаһ биргәнне, аны инде ишектән көтәчәкләр. Ә? Зәкәт ишеге. Садака ишегеннән көтеп торачаклар. Кемдер дөньялыкта җихад кылган, үзенең динен, илен, гаиләсен саклыйм дип чыккан һәм гомерен э, биргән шушы җихадка, саулыгын биргән, яшьлеген биргән, Әйе, нәрсә? Аны көтәчәк җихад ишеге. Һәм фәрештәләр аны, әйдә, кил, кил, синең ишегең бу дип әйтәчәкләр. Менә шулай иттереп, ишекләр төрле булачак. Һәм кешеләрне шул ишекләрдән чакырачаклар. Бухари Муслим җыентыгында килә. Абу Хурайра тапшырган, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйткән, кем ди алтын һәм көмештән үз малыннан, байлыгыннан Аллаһ юлына садака бирсә ди, Аны, ди, чакырырлар, ди, җәннәт ишегеннән, ди. Һәм җәннәтнең ишекләре бар, ди, ишекләре бар, ди, бер генә түгел, капкалары бар, ди. Кем намаз әһеле булса, ди, аны намаз ишегенә чакырырлар, ди. Кем күп итеп садака биргән булса, ди, аны садака ишегеннән чакырырлар, ди. Кем җихад кылучы булса, ди, аны җихад ишегеннән чакырырлар, ди. Кем ураза тотучы булса, ди, аны Ар-Райян ишегеннән чакырырлар, ди. Шуннан соң Әбу Бәкр бу хәдисне ишетеп торган, пәйгамбәребезнең бу сүзен ишетеп торган Әбу Бәкр сорый: "Я Расулалла", ди. "Ә булырмы шундый кеше, ди, Э, булырмы шундый кеше, ди, аны, ди, бөтен ишектән дә чакырачаклар, ди. Менә килеп баса да, фәрештәләр әйтәләр, әйдә, син ураза тотучы, монда кер, ди. Намаздагылар әйтә, юк, юк, монда кер, син бит, ди, бик күп намаз укучы, ди. Берсе әйтә, юк, юк, син бит күпме садака бирүче, әйдә, монда кер, ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Әйе, булыр, ди. Һәм мин өмет итәм, син дә шуннан булырсың, ди. Ул син булырсың, ди. Ягъни шуларның берсе син булырсың, ди. Ул бит инде менә ничек әйтергә инде, мәсәлән, э, ниндидер бер сәләтле студент, бик сәләтле. Мәсәлән, бик яхшы вузны бетергән. Ниндидер дөнья күләм конкурсларда җиңгән. Аның беләләр акылы, башы, ул ниндидер, белмим, математик манда ул, э, анда физикмы ул, химикмы, белмим. Бик оста кеше инде, бик акыллы. Ул укып бетерүгә нәрсә эшлиләр? Төрле э, корпорацияләр, төрле оешмалар, төрле фирмалар моңа җибәрәләр нәрсә? Чакыру. Аны нишлиләр? Җәлеп итә башлар. Чөнки бөтенесенә ул специалист кирәк. Шулай бит инде, ул бит инде нинди почет. Теге аны Италиягә дә чакыралар, Англиягә дә чакыралар, каядыр башка илгә дә чакыралар. Безнең илдә әйтәләр, юк, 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 менә без сиңа мондый шартлар бирәбез, өен дә бирәбез, зарплатасын да бирәбез, анда карьерный рост, һәм ул карый, кайсына барыйм микән дип. Менә кемдер кыямәт көнендә басачак та һәм карап торачак, кайсыннан керим микән дип. Чөнки э, зәкят ишеге әйтә, әйдә моннан кер ди, садака ишеге моннан кер ди. Һәм әлбәттә инде э, Әбу Бәкр пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит, мин өметләнәм, син шулардан булырсың дип. Чөнки менә Аллаһ Тәгалә э, хәзер безнең 1-2 минут калды, тырышам инде бетерергә. Аллаһ Тәгалә һәр кешегә кайдадыр, нәрсәдәдер сәләт бирә. Менә кемдер сәләтле китап укырга. Һәм ул китап укучылар галим булалар. Кемдер бәлки ул кадәр күп китап укымыйдыр, гыйлем алмыйдыр, дәресләргә йөрмидер, ләкин ул менә төнге намазларда ихласлы. Аның кебек төнге намазларда елап-елап, ихластан дога кылучы, намаз укучы бәлки юктыр. Менә ул ул монда көчлерәк. Ә кемдер бәлки китап артында да йоклап утырадыр шулай, әйме? Кемдер бәлки төнлә дә йокларга яратадыр, но аңа менә Ниндидер бер эш бирсәң аңа Аллаһ юлында, ул шул кадәр оештыра ул эшне, оста итеп. Беркем дә алай эшли алмый. Менә шуңа күрә җәннәтнең ишекләре дә күп. Кешенең гамәленә карап. Кешенең, шуңа күрә теге 70 э, егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр, ләкин ул менә һәрбер кешедә ниндидер сәләт була. Ул кайдадыр өстенрәк була ул. Шуңа күрә аның ишеге дә бар. Шулаймы? Ләкин Аллаһы Тәгалә тарихта, өммәттә шундый кешеләр бирә, шундый шәхесләр бирә. Ул аларга бөтен җирдә дә өстенлек биргән булырга мөмкин. Ул намазда да беренче. Аның кебек тәһәҗҗүд укучы юк. Аның кебек садака да бирүче юк. Аның кебек ураза да тотучы юк, аның кебек галим дә юк. Бөтен нәрсәдән ул ничәнче? Беренче. Тигез түгел әле, беренче дигән сүз. Менә пәйгамбәребез нәрсә ди? Әбу Бәкергә әйтә, син шундый булырсың дип мин өметләнәм ди. Чөнки Әбу Бәкер бөтен җирдә беренче булган. Садака беренче, тәһәҗҗүд беренче. Сукыр әбигә ярдәм итү, Гомәр әйткән бит, мин синең күкрәгеңдәге йоныңа да тормыйм дигән. Мин сине уза алмаячакмын беркайчан да дигән. Шулай бит? Шуңа күрә бер вакыт шуның белән тәмамлыйм. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сорады бит, "Мән асбаха минкумул яума саиман" ди. Бүген кайсыгыз иртә белән йокысыннан уянды уразада ди. Шуннан соң дәшмиләр. Әбу Бәкер әйтә, мин ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, ә кем бүген ди җиназада катнашты ди. Уже әле бу иртән сорый бит. Шуннан соң әйтә, ә, беркем эндәшми. Әбу Бәкер әйтә, мин ди. Уразада Әбу Бәкер, җиназада уже катнашкан Әбу Бәкер. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм өченче сорауны бирә. Ә кем бүген арагыздан бер мескенне ашатты ди? Анда бернеме ничә мескеннәрне ашатты ди. Әбу Бәкер әйтә, мин ди. Ә кем бүген бер авыруның барып хәлен белде ди? Әбу Бәкер әйтә, мин ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, кем ди үзендә шушы дүрт изге гамәлне җыйса ди, ул җәннәткә керә ди. Шуңа күрә менә Әбу Бәкер булсынмы, Гомәр булсынмы, ул ул шундый кешеләр булдылар. Алар алар бөтен җирдә беренче иделәр. Ягъни исламның иң матур, иң күркәм сыйфатлары бөтенесе аларда бар иде. Алар алар идарә дә итә белделәр, җитәкчелек тә итә белделәр, оештыра да белделәр, тынычландыра да белделәр, уята да белделәр. Әйтәләр бит, Әбу Бәкернең хөтбәсенә без төлкеләр булып керәек ди. Аның хөтбәләренә, вәгазьләренә төлкеләр булып керәек ди. Арысланнар булып чыгаек без ди аннан ди. Ягъни ул кешеләрне үзгәртә торган булган. Һәм иң авыр вакытта кем булды? Җитәкче. Пәйгамбәр үлде дигәч, Гомәр әйтте, кылычын чыгарып, башын чабам диде бөтенесенең. Кем Мөхәммәд үлде дип әйтә ди. Ул да түзмәде моңа. Шулаймы? Сынауны үтмәде. Ә Әбу Бәкр бөтенесен тынычландырды. Нәрсә, ул үлде дигәч тә, динегездән китәсезмени диде. Ул үлде диде. Әйе. Ике тапкыр үлем исереклеген Аллаһ аңа бирмәячәк диде. Менә шулай күрә Әбу Бәкр, Гомәрләр, Госманнар, алар кебек булмаячак инде бүтән беркем дә. Ләкин без тырышырга тиешбез шуларга ошарга һәм гаиләләребезне, балаларыбызны да шуларга ошатырга. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу иләйк.